Исәнмесез, эфирда шәршәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Кремнәрне иминиятләштерү агентлыгы Татфон банк кертемчеләренә акчаларын кайтарыр өчен 5 банкны сайлап алган. Алар турында тулырак алга табам. Югыды инспекторлары штрафлар гына түгел, бүләкләр дә тарата. Бүген Казанда юл куркынычсызлыгын тәэмин итү эшчәнлеген тиз һәм төгәл яктыртучы масса күләм мәгълүмат чараларын бүләкләделәр. Бергәләп бәйрәм ясыйк. Шолы ТВ телекомпаниясе хастахана клоуннары белән бергә балаларга бүләкләр һәм яңа ел кәефе тарата. Кремнәрне иминиятләштерү агентлыгы Татфон банк кертемчеләренә акчаларын кайтарыр өчен 5 банкны сайлап алган. Бу Саклык банкы, ВТБ-24, Россельхозбанк, Банк ФК Открытие, Акбарс банкы. Алар 26 декабрьдән Татфон банкның иминият акчаларын кайтара башлый. Кемгә кайсы банкка барырга кирәклеген кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы сайтында иртәгә белергә була. Шунда гаризаларны кабул итү урыны һәм вакыты да язылачак. 1 декабрьгә Татфон банкта физик затлар кертемнәре 72,1 миллиард сум, юридик затларныкы 48,6 миллиард сум булган. 5000 сум өстәмә акчаны Россия пенсионерларының бер өлеше соңра калачак. Эш шунда казначейлык пенсия фондына җитми калган акчаны январьның 1 эш көнендә генә күчерә. Шуңа күрә пенсионерларның бер өлешенә 5000 вәгъдә ителгәнчә январь пенсиясе белән түгел, соңрак киләчәк. Әмма шулы пенсионерларына борчылырга урын юк. Алар бу сумманы барысы да январь аенда алырга тиеш. Әмма барысы да пенсия белән бергә түгел, аерым. Бу 33 мең кешегә кагыла. Аларга 5000 сумнарын 16 январь белән 26 январь аралыгында үйләренә алып киләчәкләр. Салкын акыллы, кайнар йөрәкле һәм чиста куллы кеше генә чекист була ала. Феликс Дзержинскийның бу сүзләрен ФСБда эшләүче һәркем белә. Россия куркынычсызлык федераль хезмәтенә 99 ел тулды. 1917 елда оешкан структура башта контрреволюция һәм саботажга каршы көрәш буенча бөтен Россия гадәттән тыш комиссиясе дип атала. Аның беренче рәисе Феликс Дзержинский була. Аннан соң оешманың исеме берничә тапкыр үзгәрә. ГПУ, НКВД, КГБ, хәзер ул куркынычсызлык федераль хезмәте. Безнең хәбәрчебез әлеге структура ветераннары белән очрашты. У нас перемещение, оно от нас не зависит, как говорится, куда страна прикажет, туда мы... Дәүләт куркынычсызлыгы органнарында эшләгәндә Хайдар Галәүддинов белән Әхмәт Едихановка Советлар Союзының барлык нокталарында булырга туры килгән. Аларның икесенә бергә гомуми стажлары 66 ел. Менә булай очрашып, сугышчан дусларны искә алып утырулар сирәк эләгә. Елга 1-2 тапкыр гына. Не удивляйтесь, почему здесь вот удостоверение, как говорится, я все удостоверения, я 4 созыва был, но здесь уж все же не выставишь. Хайдар Галәүддинов Яршалы шәһәр советына депутат булып 90 елда Дәүләт куркынычсызлыгы комитетында эшләгәндә үк сайлана. Илдә зур үзгәрешләр вакыты. Ике хезмәтне бергә үтәргә туры килә аңа. Здесь у нас интересы соблюдения стабильности страны и обеспечения безопасности населения, безопасности страны. И там других интересов не было, поэтому мы уж умело регулировали и находили достаточно приемлемые варианты решения, чтобы окончательно не обрушить, так будем называть, авторитет ни здесь органов, ни представительных органов власти в городе. Автогигант төзелгән елларда Чаллыда ел сайын 2000ләп чит ил кешесе, капиталистик илләр фирмалары вәкилләре эшли. Дәүләт куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен шәһәрдә КГБ бүлекчәсе төзелә. Аның хезмәткәрләре өчен эш җитәрлек була. Көне-төн эшлиләр. 80нче елларда җиңел булмый. Нефтедоллары, так называемые, они иссякали. Отсюда все напряжения, которые испытывало общество, пришлось и нам испытать. Отсюда и негативы, и все остальное, все, что происходило в обществе, испытали мы тоже сполна. Хәзер Чаллыда 60 КГБ һәм ФСБ ветераны яши. Инде күптәннән лаеклы ялда булсалар да, алар элеккечә яшь хезмәткәрләргә үз тәҗрибәләрен өйрәтәләр. Ил иминлеге өчен эш дәвам итә. Агымдагы елда куркынычсызлык федераль хезмәте халыкара Таблиги Джамат экстремистик оешмасының эшчәнлеген туктатты. Ислам дәүләте һәм Джабхат ан-Нусра халыкара террористик оешмаларының 5 әгъзасын кулга алды. КамАЗда милек урлау белән шөгыльләнүче 3 җинаятьчел төркем ачылды. Бу эшнең бер өлеше генә. ФСБ хезмәткәрләре көн саен шпионнар, наркотикларның законсыз әйләнеше һәм башка күп нәрсәләр белән көрәшәләр. Алар 99 ел буе илебезнең һәм Татарстанның куркынычсызлыгы сагында. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар.
Полиция хезмәткәрләре һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бер атна эчендә 29 рейд ясадылар. Барлыгы 8 пиротехника сату урыннары тикшерелгән. 2 сатучыны шартлаткыч уенчыклар сату кагыйдәләрен бузган өчен җаваплылыкка тартканнар. Бүген Эчке эшләр идарәсендә яңа ел бәйрәмнәре вакытында нинди куркынычсызлык чаралары булачак, шул турыда сөйләделәр. Чаллыда канунлы рәвештә фейерверклар, салютлар сатырга хукуклы 12 кибет бар. Полиция хезмәткәрләре салютларын шул кибетләрдән генә алырга киңәш итә. Тикшерү эшләренә шулай ук муниципаль идарә хезмәткәрләре дә җәлеп ителәчәк. Хочу сказать тем, кто... Чыршы мәктәп яннарында халык күп йөри торган урыннарда бернинди рөхсәтләре булмаган килеш сату эшләре белән шөгыльләнүчеләргә шуны әйтәсем килә. Әлеге затларны без шулай ук административ җаваплылыкка тартачакбыз, тиешле җәзасын бирәчәкбез. Бәйрәм көннәрендә күп халык җыелган урыннарда бары тик бенгаль утлар яндырырга һәм кәгазь шартлаткыч уенчыклар кулланырга гына рөхсәт ителәчәк. Калган төр пиротехникалар торак йортлардан 50 метр ераклыкта һәм рөхсәт ителгән урыннарда гына файдаланылырга тиеш. Фейерверклар өчен Чаллыда 4 мәйдан билгеләнгән. Яңа елга 10 көн калып бара. Инде бүген үк торак йортларга якын урыннарда аттырылган салют эзләре күренә. Моның өчен административ җәза көтелә. Бу шулай ук яңа ел төне эчендә кагыла. Театр балалар бакчасы, мәктәп кебек иҗтимагый урыннарда пиротехникалар куллану бөтенләй катгый тыелган. Обязательные требования. Гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре дежур торырга тиеш. Бу мәҗбүри таләп. Көн дәвамында әлеге хезмәткәрләр бина өчен саклый. Бүген алар безнең бинаны берничә тапкыр тикшереп чыктылар. График буенча киләләр. Бәйрәм тантанасы вакытында аста-сакта торачаклар. Шәһәрнең халык күпләп күңел ачарга йөри торган урыннары саперлар һәм махсус кинологлар тарафыннан тикшерелә. Андый урыннарда шулай ук исерткеч эчемлекләр эчү тыела. Перед проведением мероприятий... Бәйрәм чаралары вакытында исерткеч эчемлекләр сату һәм куллану рөхсәт ителмәй. Бу барлык бәйрәм объектларына да кагыла. Бигрәк тә шәһәр үзәгендә Азатлык мәйданында 500 метр ераклыктагы әйләнә тирәдә исерткеч эчемлекләр сату тыела. Исерткеч эчемлекләргә кагылышлы кагыйдәләрне бузган өчен 3 тәүлектән алып 15 тәүлеккә кадәр кулга алыну җәзасы каралган. Яңа ел төнендә каравылда торучы тәртип сагы хезмәткәрләре җитәрлек санды булачак дип белдерәләр Эчке эшләр идарәсендә. Аларга форпост һәм халык дружинасы да кушылачак. Райнур Агламетдинов, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүтән кеше дә бәйрәмнәрнең хәвефсез һәм полициясыз гына узуын телим. Тик бу очракта гына түгел. Бүген 67нче мәктәптә яңа ел кичәсенә кыш бабай булып киенеп нәкъ полиция хезмәткәрләре килеп керде. Көтеп алынган кунакка балалар әкият әзерләгәннәр. Кыш бабай да рәхмәтсез калмады. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Здравствуйте, ребята! Я пока еще цыпленок, но хочу стать настоящим петушком. Никита Казанцев 67нче мәктәпнең йолдызы. Укытучылар аны балалар арасында иң актив укучы буларак билгеләп үтә. Әкиятләр сәхнәләштергәндә дә төп рольләрне нигездә ул башкара. Яңа ел әкиятендә дә ул иң төп персонаж иде. В том году я была обезьяной. Узган ел мин маймыл идем, ә быел Шебей әтәч ролен башкарам. Миңа озак вакыт кирәкми, рольләрне тиз өйрәнәм. Әтәч турындагы яңа ел әкиятенә кыш бабай булып киенеп гамәлдәге полиция подполковнигы килеп керде. Чаллының Эчке эшләр идарәсе исеменнән укучыларны киләсе яңа ел бәйрәме белән тәбрикләде, бүләкләр өләште. Бәйрәмдә җирле полиция җитәкчесе Надир Закиров та катнашты. Үз чиратында ул ата-аналарга рәхмәт сүзләре җиткерде. Хочется пожелать вам терпения. Сезгә беренче чиратта сабырлык телисе килә. Балалар тәрбияләү авыр бурыч. Барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйм. Сәламәтлек, яңа үрләр көчегезне ташып торсын. Яңа ел белән. Балалар да шул исәптән ата-аналар да бәйрәмнән канәгать калдылар. Әкият кызык, күңелле, бүләкләр яхшы, татлы күчтәнәчләр дә мул иде. Когда еще не начинали на Новый год, мы сами готовились, этот вальс мне очень понравилось. Встретили очень хорошо, мне все понравилось, все красиво. Спасибо. Всех с Новым годом. Наше управление... Безнең Эчке эшләр бүлеге идарәсе балаларга чыннан да бәхет, шатлык алып килә. Балаларның хыялларын тормышка ашыра дип әйтергә була. Шундый тылсымлы бүләкләр өчен аларга бик зур рәхмәт. Җирле полиция хезмәткәрләре киләсе елда да яңа ел бәйрәмнәренә килергә вәгъдә бирделәр. 67нче мәктәптә аларны тагын бер тапкыр күрәчәкләр әле. Райнур Агламетдинов, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Безнең хәйрия акциясе уңышлы дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, декабрь башында Чаллы ТВ телекомпаниясе хастаханә клоуннары белән бергә авыру балаларга бүләкләр җыя башлаган иде. Бу игелекле чарага аерым кешеләр дә, эре компаниялар да кушылды. Можно в гости? Можно? Как здорово! Бүген 11 яшьлек Полинага чын бәйрәм, аңа кунакка клоун килде. Кыз ДЦП белән авырый. Ярты ел элек яхшырак йөри алсын өчен бот сөягенә операция ясаганнар. Әлегә ул аягына баса алмый, шуңа күрә гел иде. Кунаклар килүгә Полина бик шат. Когда мы узнали, что к нам придут больничные клоуны... Клоуннар киләсен ишеткәч, Полинаның кәефе күтәрелде. Ул чыршы сорый башлады. Идән чыга алмый торган балаларга аралашу җитми. Алар бит кешеләрне күрми диярлек.
Полина Шалытова белән клоуннарның хәйрия акциясында катнашучы балаларның берсе. Без әле аның янына яңа ел алдыннан тагын барачакбыз. Кыш бабай һәм күчтәнәчләр белән. Безгә аларны җыярга Чаллы халкы ярдәм итә. Есть какие-то частные предприниматели, которые... Сезнең репортажны күреп, шәхси эшмәкәрләр дә шалтыратты. Ярдәм итәселәре килә. Без балалар янына 26-сы, 27-се, 28-се барабыз. Безнең белән Кыш бабай, Кар кызы клоуннар була. Бүләкләр әзерлибез. 30 декабрьдә бәйрәм десантып Кама балалар медицина үзәгенә киләчәк. Кыш бабай белән Кар кызы яңа елны хастаханәдә каршы алучы балаларны котлаячаклар. Яңа ел тылсымчысы бүләкләрне бик тырышып сайлады. Бу төрле кызыклы уенчыклар. Бала әйберләр бөтен балага да ярамый бит. Әгәр дә бу акциядә катнашырга теләсәгез, үзегезнең бүләкләрне Чаллытова редакциясына алып килегез. Яңа шәһәр 27-19. Без сезне иртәнге сәгать 8-дән кичке 8-гә кадәр көтәбез. Сабыйларга бергәләп бәйрәм ясыйк. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Татарстанда гриппның 8 очрагы теркәлгән, югыйсә авыру январь уртасында башланыр дип фаразлыйлар иде. Чаллыда әлегә грипп юк, һәм ОРВИ белән узган атнада 3000 шәһәрдәшебез авырган. Аларның 2000-е балалар. ОРВИмы әле гриппмы, моны лаборатор анализлар һәм авыруның билгеләре буенча белергә мөмкин. Нәрсә генә булса да табибка мөрәҗәгать итү зарур. Катаральные явления, то есть вот слезотечение, насморк. Гриппта катараль күренешләр, ягъни күздән яшь агу, тумау аз була, сизелми диярлек. Мондый билгеләр булмаганда пациентларда интоксикация күзәтелә. Алар хәлсез, үзләрен начар хис итәләр, температура югары күтәрелә. Аны 3-4 тәүлек төшереп булмый. Юл хәрәкәт иминлеге дәүләт инспекциясы штраф кына салмый бүләк тә бирә. Бүген Казанда юл куркынычсызлыгын тәэмин итү эшчәнлеген тиз һәм төгәл яктыртучы масса күләм мәгълүмат чараларын бүләкләделәр. Иң яхшылар арасында Чаллы ТВ телекомпаниясе дә бар. Безнең хезмәттәшебез Гүзәл Шихапова ЮХИДИ конкурсында призлы урын яулады. Ул ел дәвамында юлдагы аварияларны төшерде, төрле рейдларда катнашты, хәтта Чаллы автоинспекциясендә махсус әзерлектә үтте. Котлыйбыз, Гүзәл. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Юлларда сак булыгыз.